Мөхәммәтҗан бабайның авылының иң зур нәселе булайында ул 2 хатынга әйләнгән. 2 хатыннан 16 бала. Менә монда 10 буын, менә бу шәҗәрәдә 10 буын, 8 нәсел. Үткән ел 2804 кеше кергән менә бу шәҗәрәгә. Авылның яртысы. Бу инде әйтсәк, Гази Михәт абыйның әнисе ягыннан, Рахил апа ягыннан туганнар. Үткән ел буыннар очрашуына килдек, җыелдык. 500-гә якын кеше кайтты. Төрле төбәкләрдә эшләр инде, яшиләр. Менә шул нәсел, Мөхәммәтҗан нәселе бик көчле, дини. Әле без үскән вакытта да Нурулла мулла нәселе дип әйтәләр иде.